Сейчас происходит отбор проб на морсостав отхода. Qo'san шитіндегі Самасыр зираты артындағы 40 тонна шөпшәр китеріп аударганнар. Олар инде тау булып иелгән һәм Самасыр шөплеген хәтерләтә. Аны Росприроднадзор хезмәткәрләре ай ярым элек ачыклый. Хәзер аның күләме 3 тапкырга арткан. Күргәнебезчә, әлеге шөпшәр иеме яшь наратларга терәлеп үк салынган. Яр буенда хәтта сынган агачлар да бар. Ә бит монда нинди генә төзелеш калдыклары юк. Алар туфракка да, тереклеккә дә зур зыян китерә ди белгечләр. Бірінші келгенде әлеге шөплектің майданы 3,5 квадрат метр тәшкил итә. Бүгінгі көндә береге шөп ташу дәвам итә. Билгеле булганча, әлеге жер участогы Казанның башкарма комитеты карамагында. Элегрәк зыян 4 миллионга якын тәшкил итә иде. Бүгенге пробалар алганнан соң зыян яңадан саналачак. Росприроднадзор хезмәткәрләре шөпшәр ташлаучыларны ачыклау өчен материалларны полицияга җибәргә җыена. Быел хокук бозу очракларының күпчелеге Казанның авиатөзелеш районында теркәлгән. 300-дан артык мөрәҗәгать кабул иткәннәр. Монда зур заводлар, оешмалар һәм химический полигон урнашкан. Полигонда җәйкене сыеклык агып чыгып, Салават күпере, Николаев бистәсе, Киров районнарында яшәүчеләр сасы истән зарланды. Белгечләр килеп тикшергәннән соң шөплек астыннан сыекча агып ятуын ачыклый. Полигон ПЖКХ төбәк операторы карамагында. Аңа 300 мең сум штраф салынган. Шулай ук Арча, Балташ, Аксубай районнарында урнашкан сөт заводы буенча шикаятлар күп килгән. Алар янындагы елгалар берничә тапкыр аппак төскә кирде. Арчага инде 200 меңнән артык, Арчаның водоканал сервисына 500 меңнән артык штраф салынды. Бүгенге көндә әйләнә-тирә мөхиткә килгән зыян санала. Монда инде Арча сөт заводы предприятиесе үзенең суларын водоканал сервиска ташлаган чирагы булды инде. Росприроднадзор хезмәткәрләре елгаларның сайыгуын да күзәтеп тора. Су киткәч елга төбендә законсыз куелган тырбалар һәм шөпшәр чыкты диләр. Законсыз рәвештә ташлаучы тырбалар да билгеле булды. Бүгенге көндә без аларның кемнеке булуларын, хуҗасын билгеләү өстендә эш алып барабыз инде. Шөплекләр барлыкка килү очрагы да билгеле булды. Монда инде башкарма комитетлар белән алып барабыз. Алар моны тиз арада шөпләрне юкка чыгаруга тиеш булалар. Су сайыккан урында төзелеш башларга теләүчеләр дә бар икән. Әмма закон моны тыя ди белгечләр. Гомумән ел башыннан республикада законнарны 68 тапкыр бозу очрагы ачыкланган. Әйләнә-тирәгә 1 миллиард сумнан артык зыян килгән. Шулпан Касыймова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.